Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول حماه يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حماه ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضعة إذا صلح إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي قلب رواه Bukhari Muslim. Bu hadisni bu hadis bizning Buxoriy ham Muslim jıyıntığında килә, sahih hadislerden булып тора. Абдулла Нуман бин Башир исемле сахабадан риваять кылына, ул әйтә: Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән ди, ишеттем ди. Пәйгамбәребез әйтте ди: "Иннал халал байyin" ди. Дөреслектә ди, ул халал ул билгеле ди. Ягъни халал нәрсәләр, алар барысы да билгеле ди безнең динебездә инде. Менә без беләбез бит инде, мәсәлән, бәрәңге ашау, ипи ашау, анда кием киюнең бөтенесе халал, димә, берсе дә харам түгел. Бу бөтенесе билгеле. Моны Коръәндә кайберләренә дәлил китерә, анда кулу вашрабу ашагыз, эчегез ди, ләкин исраф кылмагыз ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, гаурәтләрегезне каплагыз ди. Бу бөтенесе дәлилләнгән халал әйберләр инде динебездә. Бу бөтенесе билгеле ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, име? Шулай ук ди, ва иннал харам байyin ди. Һәм шулай ук дөреслектә ди, харам нәрсәләр дә билгеле ди. Мәсәлән, харам нәрсәләр бар бит анда, зина кылу анда, караклык, кеше әйберен дуңгыз ите ашау анда, шулай ук Аллаһны зикр итмичә суелган ит, мәсәлән, хайваннар харам булып тора име? Анда рибага акча алу, теге процентка акча алу, бөтенесе харам. Болар бөтенесе шулай ук дәлилләнгән харам гамәлләр. Болар бөтенесе билгеле барыбызга да. Әмма дә ләкин нәрсә ди? Ва бәйнәһума умуру муштабиһат ла я'ламуһунна кәсирун минән нас ди. Ләкин ди хәләл белән харам арасында ди бар ди шикле әйберләр ди. Һәм шуны инде ди күп кеше белми ди. Менә бар бит безнең кайбер нәрсәләр шиклеме? Хәләл дип тә әйтмибез, харам дип тә әйтмибез. Мәсәлән, элегрәк заманнарда менә тәмәке тарту чыкты бит инде, Шул вакытта ислам галимнәре арасында сорау туды, менә бу тәмәке тарту хараммы, хәләлме? Вакытта белмәделәр. Күп галимнәр әйтте, белмибез диде. Кайберләре әйтте, макрух диде инде. Әмма дә ләкин тора-бара теге медицина алга китеп тикшерелгәч инде табиблар әйттеләр, шушы тәмәке тарту ул сәламәтлеккә зыян китерә. Ул агу, агулый, шушы тәнебезне имә һәм ул инде агулау аркасыннан да төрле авыртуларга китерә. Хәтта рак теге ни начар авырту бар бит инде, хәтта шуңа да китерә ди. Һәм галимнәр, ислам галимнәре шушы табибларның шушы дәлилләре булгач хөкем чыгардылар. Тәмәке тарту харам. Ягъни башта шикле име? Харам, хәләл белән харам арасында, әмма ләкин галимнәр шуны өйрәнә, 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 хөкем чыгардылар харам. Ни өчен? Аңа дәлил китерделәр. Коръәннән ла тактулу анфусакум, үз-үзегезне үтермәгез ди. Ягъни сигарет тарту шушы җайлап кына үз-үзеңне үтерү. Агулыйсың, агулыйсың, агулыйсың тәнеңне, җайлап-җайлап үз-үзеңне үтерә барасың. Шушыңа дәлилләнеп харамга чыгардылар. Һәм шушындый менә шикле әйберләр булырга мөмкин хәләл белән харам инде. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә шунда: "Фәмән иттака шубухати фақад истабра лидини ва ирди." Кем ди менә шушы шикле әйберләрне калдырса ди, хәләл белән харам арасында име, ул ди динен дә, намусын да саклаячак ди. Мәсәлән, хәзерге көндә бит инде бик күп төрле ысуллар бар име? Нәни генә кибеткә ризыклар килми анда, кайсыдыр дуңгыз маеннан алынып ниндидер дарулар ясалган, кайбер теге аракыдан ясалган дарулар бар, кеше шикләнә, шиккә нитә инде. Кулланыйм микән, кулланмыйм микән дип инде, име? Әгәр дә менә шушындый шикле әйберне калдыра икән ди Аллаһ ризалыгы өчен, ул ди сакла, үзен динен саклап калачак ди, тәкъвалыгын һәм намусын саклап калачак ди. Әгәр дә шундый шикле әйберләрне калдырса инде. Шуңа күрә бу хадис өнди безне билгеле булган хәләл нәрсәләрне генә кулланырга, харам нәрсәне калдырырга һәм шулай ук шикле булган әйбердән булдыра алганча ераклашырга. Бу безнең динебез өчен дә, намусыбыз өчен дә файдалы инде. Әмма дә ләкин вәмән вакага фи шубуһат вакага фил харам. Кем инде шушы шикле әйберләрне ала икән ди, аның харамга төшү ихтималы да бар ди. Бу ди, һәм менә бу хөкемен китерде дә, имә, һәм мисал китерә. Пәйгамбер саллаллаху бит инде әйттек, без хөкемне китерә дә мисал китерергә ярата, имә. Кара яра хаула хима юшакан яртаа фи. Бу ди көтүче кебек ди. Менә көтүче бит инде көтү көткәндә бар аның үз җире, менә көтүлеген чыгарып, шунда көтү көтәргә ярый. Аның хәләл пешәне имә ашарга. Ә бар аның, мәсәлән, бу яктан да совхозның берәр печәне булырга мөмкин, уҗым утырткан, яки бу якта берәр күршесенең анда аларга чыгырга ярамый. Анда председатель керә икән, совхоздан эләгәйме, бу яктан күршесенең бакчасына кереп, аның печәнен, аның җиләк-җимешен ашый икән, күршесе белән эләгәйме. Һәм Һәм ди, менә шушы чикләрне уза икән ди инде, ул харамга төшкән була ди инде. Менә бу көтүдә көтүче көтүче дә шушы көтүен көткәндә, шу күршенең яки совхоз бакчасын яки бүтән үз җиреннән узып китеп, шушы көтүчелеге кереп китә икән инде, харамга юлыккан була ди. Шуңа күрә ди, көтүчелек көткәндә дә көтүче үз җиреннән генә карап йөрергә тиеш ди. Әнә теге әзрәк кенә харам булган җирлеккә бара икән инде, якыная икән ди, ул инде зур ихтимал ди, шушы харам территориягә керергә, харам җирлеккә керергә ди инде. Һәм менә кеше дә ди, әгәр дә ди, шушы шикле нәрсәләрдән тыелмый икән, менә шушы харамга кереп китүгә бик җиңел булачак ди инде, менә шушы көтүче сыман ди инде. Һәм ди, Вә инна ликулли маликин химади. Һәм һәрбер патшаның ди тыелган законнары бар ди. Без бит беләбез, һәр дәүләтнең, мәсәлән, һәрбер начальникның ди, димә, үз законнары бар. Ул нәрсәнедер тыйган, ул нәрсәнедер рөхсәт иткән. Шулай бит? Безнең дәүләттә дә, мәсәлән, тыелган законнар бар анда үзенә күрә. Һәм вә инна хималлаһи махариму. Һәм шулай ук ди, безнең бит Раббыбыз, безнең патшабыз Аллаһ субхана тәгалә, аның ди менә шушы тыелган законы, менә шушы харамнары ди инде. Әгәр дә без шушы харамнарын эшлибез икән инде, харамнарыннан тыелмыйбыз икән, без Аллаһның нәрсә кагыйдәсен, Аллаһның тыелган законнарын бозган булып чыгабыз ди инде. Һәм Пәйгамбер саллаллаху әйтеп әйтә хәзер дәвам итеп имә, кем соң шушы харамнарны эшләргә сәбәпче? Ва инна фи җасади мудгатан ди. Дөреслектә ди, хаклыкта ди, тәнебездә ди бер ит кисәге бар ди. Иза салахат салахал җасаду куллаху. Әгәр дә ди шушы ит кисәге ди сәламәт булса ди, безнең бөтен гамәлләребез дә сәламәт, дөрес булачак ди. Әгәр дә инде шушы ит кисәге ди, безнең ди бозык булса ди, безнең калган гамәлләребез дә бозык, гөнаһлы, начар гамәлләр булачак ди. Әлә вә һия кальб ди, дөреслектә ул калеб ди. Менә кешенең калебендә ди Пәйгамбәр саллаллаху әгәр дә инде ул менә шушы Аллаһ белән генә бәйле була икән шушы калебиме, Аллаһка итагать итүдә, изге гамәлләрдә кулда бу сәламәт калеб була инде. Моның бөтен тән әгъзаларыннан да име, бары тик дөрес яхшы гамәлләр генә кылачак менә моның әгъзасы инде, моның организмы, моның куллары, аяклары инде. Әгәр дә инде калебе бозык була икән, анда тәкәбберлек белән анда, анда көнчелек белән име, ялган белән, ачу белән тулган икән, моның шушы тән әгъзалары да начар гамәл кылачак инде. Менә шушы калеб безнең идарә итә икән, безнең тәнебез белән. Калебебез сәламәт булса, бары тик яхшы гамәлләр генә кылабыз инде. Хәләл ризык кына ашыйбыз анда. Аллаһ кына итагать итәбез. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи да бит безне әмер иткән бер догасында Аллаһ Тәгаләдән ди, сәламәт калеб сорагыз ди. Аллаһумма әсәлүкә кальбән сәлимән ди. Эй Раббым, бер Алла, мин синнән сәламәт калеб телим ди. Һәм шулай Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, кыямәт көнендә ди, сезнең малыгыз да, балаларыгыз да ди, берсе дә ярдәм итмәячәк ди. Бары тик сәламәт, тәкъвалы калеб кенә ди коткарачак ди кыямәт көнендә ди. Шуңа күрә менә бу калебләребездәге, хәтта китаплар да галимнәр бик күп язган калебтең чирләре турында, калеб гамәлләре турында. Менә шушы калеб төп сәбәпче икән безнең. Менә шушы нинди гамәл кылуыбызга инде. Һәм бер галим әйткән бит, мин ди берәр сүз әйтер алдыннан ди телем белән ди, яки берәр җиргә карар алдыннан ди үз күзем белән ди Аллаһ Тәгалә биргән, яки берәр кая барыр өчен ди карыйм ди. Шушы гамәлемдә, шушы сүземдә, шушы карала торган әйберемдә, барачак җиремдә Аллаһка итагать бармы? Әҗер-савап алу бармы шушы гамәлемдә? Булса ди, атлый идем ди, карыйм ди, әйтәем ди. Әгәр дә инде шушы гамәлемдә ди, шушы сүземдә ди, Аллаһка итагать юк икән ди, Аллаһка буйсыну берни әҗер-савап та, мин ди тукталаем ди. Әйтмидем ди ул сүзне ди, ул җиргә карамыйм ди һәм аякларым белән шул җиргә басмыйдым ди. Ягъни, менә галимнәр шулай итеп үзләренә сорау бирә торган булганнар. Шушы калебләрен тотыр өчен. Менә шушы калебне кайсы җирдә ул ничек итеп безгә әмер бирүе турында инде. Һәм бер галим әйткән бит, кешенең калебе ул патша ди. Ә аның тән әгъзалары аның гаскәре ди. Патша нәрсәгә әмер бирә, тән әгъзасы ди, гаскәре ди, шуны эшли ди. Шуңа күрә менә бездән берәр бозык гамәл чыга икән, берәр гөнаһ гамәлле кылабыз икән, безнең бөтен проблемабыз диебез, калебебездә икән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху әйтте нәрсә ди? Калеб төзек булса, гамәлләребез дә төзек була. Шуңа күрә берәр харам гамәл эшлибез икән, харам ризык ашыйбыз икән, безнең монда калебебездә авыртуыбыз бар икән. Һәм менә шулай ук галимнәр әйтә, берәр харам, берәр начар гамәл эшләгән саен ди, калебебезгә бер кара нокта ди ябыша ди. Ягъни кара нокта булып эзен калдыра ди. Әгәр дә без гел харам кыла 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 ди, менә шушы кара нокталар ди, калебебезне басып ала икән, кара калебебез караячак ди. Караячак ди. Кара калеб ди, нәрсә ди, үлгән булачак ди. Ә калебебез үлсә инде ди, безнең Алла сакласын ди, инде кыямәт көненә бу калебтән ди берни файдасы да юк ди инде. Шуңа күрә тагын бер галим әйткән, тәннең тугры булуы ди, йөрәкнең тугры булуына бәйле ди инде. Һәм шулай ук Менә шушы калебнең сәламәт булуы да ди, хәләл ризык ашату ди. Чөнки ризык ди, гамәлнең орлыгы ди. Без бер хәдис үтәчәкбез алдагы дәресләрдә. Менә шушы тәнебезгә харам ризык керә икән, име? Шулай ук безнең нәрсә гөнаһлы гамәлләр күбәюенә дә бер сәбәп була. Шулай ук хәләл ризык керә икән безнең тәнебезгә, бу сәбәп булачак изге, файдалы гамәлләр кылырга инде. Һәм шулай ук харам ризык ашау безнең дога кабул булмавыбызга бер сәбәп була. Менә хәдис алачакбыз, әмма ләкин кабатлау бит ул файдалы, тагын искә төшеребез. Бер бәдәви бит Аллаһ Тәгаләдән ялвара ди. И Раббым, бер Аллаһ, миңа ярдәм итсәң иде ди анда, шушы сәфәремне җиңеләйтсәң иде ди. Бу бик мескен хәлдә ди инде, иске киемнән ди, чәчләре тузгыган ди инде. Карасаң ди, ничек бу кешегә Аллаһ Тәгалә җавап бирмәсен инде, шундый фәкыйрь ди, мескен ди. Әмма дә ләкин пәйгамбәребез әйтте ди, аның ашаган ризыгы харам ди, аның киенгән ризыгы, киенгән киеме харамнан ди, яки урлаган, яки анда золымлап талап алган яки анда теге харам акчага сатып алган, анда рибага алган, мәсәлән, шундый. Аның эчкән суы харамнан ди. Менә шушы харам белән туенган кешегә ничек итеп Аллаһ Тәгалә җавап бирсен инде, ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва Һәм галимнәр әйттеләр шушы хәдистән, менә шушы дога кылуыбызның аңа җавап булуының бер сәбәбе була хәләл ризык. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне ялварабыз, сорыйбыз икән һәм сорау туа, ни өчен миңа Аллаһ Тәгалә җавап бирми соң дип, без сорарга тиешбез. Ә минем кәсебем, кергән акчам хәләл микән? Минем Ашаган ризыгым хәләл микән дип. Менә шушы ризыкның хәләл булмавы мәхрүм итә догага җавап булуга да. Менә шуңа күрә гаеп бездә була икән, догабызга җавап килмәсә. Монда карарга кирәк кәсебебезне, без ашаган ризыгыбызны инде. Моңа тулы хәдисне әйбәтләп алырбыз, бу искә төшерү генә булды инде. Шуңа күрә безгә калебләребезнең шушы сәламәт булуы һәм тәнебезгә кергән ризыкларның хәләл булуы бик мөһим. Һәм без моны карап, төзәтеп торырга тиешбез инде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла иляха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.